Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Не будем сказать. Нет, они вот надо рассказать будем. Обязательно. Вот приблизительно. Сейчас Музыканты, встаньте, пожалуйста, как будете стоять? Максим, вот твою здесь. Готовы? Да, обязательно. Просто музыканты, стойте так, как вы должны стоять. Ну, Максим, хватит уже. Рузель, встань как на клавише, встань. Вот все, вот клавиш там стоит, все. Вот. Son
nerede sızımı Ellemini kütmegen nerede sızımı Suyuk isim pişirmegen de sızımı Aylar dertten isirmegen de sızımı Akılından olaşmagan bir sızımı Aşkınmagan hem şaşmagan bir sızımı İndi hazır kovatılanması bir sızımı Tuşu yılga kabak basması sızımı Yalnız şasız Sin dünyada yaşayın, sin dünyada yaşayın, sin dünyada yaşayın sever. Sin dünyada yaşayın, sin dünyada yaşayın, sin dünyada yaşayın sever. Kız, Татарстанның халық артисті Фәния Фәрхи Биктахирова. İster misiniz hanımlar hem efendiler, hayırlı kiş. Hayırlı kiş. Урамда Май Мөхәммәд Мәгдиев сүзләре белән әйтсәк, табигатьнең 18 яшьлек вакыты. Бу чорда табигатьтә бөтен тереклек уяна, бөтен дөнья яшеллеккә күмелә һәм яңа сулыш алып яши башлый. 30 май Хания Фәрхинең туган көне. Ул нәкъ менә шушы табигатьнең нәкъ шушы чоры кебек һәр вакыт нурлы, кояшлы, җылы bütün kişilerge yaktı mügallemede buldu. Hem onun kulmek kostümleri, energetikası, jırları, bunlar barısı da bizge жылы bürküdü. Шуңа күрә дә Хания ханымның иҗатын яратучылар аны кеше, җырчы буларак якын күрүчеләр, олылаучылар бихисап иде. Хәтта менә бүген дә әлеге концертка керә алмый калган халык саны бик күп. Бүген Хания Фәрхинең истәлегенә багышланган хәйрия концерты бер юлы 3 шәһәрдә уза. Уфа, Ярчаллы һәм үзебездә Казанда. Hem менә сәхнә артында onun коллегалары, артистлар һәр вакыттагы konser aldığından ıgızığı, şuluk grim bölmeleri, şuluk sahne, şuluk siz tamaşaçılar, bari tek bugün ulgana yok. Ул бар, ул онытыла торган җырчы түгел, аның елмайган йөзе безнең каршыбызда, аның җырланган җырлары кылагыбызда яңгырый. Хания Фәрхинең җырлары бүген Казанда, Уфада һәм Чаллы шәһәрләрендә. Казан, biz башлыйбыз. Хәниянең барлык дусларына, якын итеп җырлый торган җыры, дусларга дуслар. Җаның сары сагыш тулы күзләре бар, дусларына яз күтәреп килгәне бар. Әйләнә дә килә җәйләп, әйләнә дә килә язлап, китә шикләр китә яклар янда кала тугры дуслар. Әйләнә дә килә җәйләп, әйләнә дә килә язлап, китә шикләр китә яклар янда кала тугры дуслар.
Гөлдания Хайруллина. Татарстанның атказанган артисты Гөлдания Хайруллина. Рәхмәт. Хәниябез безнең һәр вакыт күңелләрдә мәңгелек җырлары белән. Рәхмәт дуслар, килгәнегез өчен. 30 ел дәвамында аның тарафыннан 700-дән артык җыр җырланган, 6000-гә якын концертлар куелган. Ул үз өстенә халыкка хезмәт итү миссиясен алды һәм шушы юл белән тугры атлап барды. Ә бу бит үтә дә зур эш, сәхнәне үзеңнең язмышың итеп кабул итү. Әйе, кызыклы, әмма бик авыр тормыш. Бер яктан гаилә балалары, икенче яктан аның иҗады, тамашачы. Хәер, тамашачы да бит инде аның чын мәгънәсендә гаиләсе иде. Ул бит һәр вакыт тамашачы дип түгел, тамашачым дип сөйли иде. Һәм аны тамашачы белән бәйләп торган илаһи көч әнә шул аның искиткеч матур бәгырьгә үтеп керә торган җырлары булгандыр. Аның җырлары күпме кешене кайгыларда юатты, шатлыкларны уртаклашты һәм гомумән халкыбызны озата барды дисәк тә буладыр. Һәм килешерсез, татар-башкорт эстрадасында хатын-кыз башкаручылар арасыннан, сольный җырлаучы хатын-кыз башкаручылар арасыннан шушындый биеклеккә менгән бердән-бер җырчы ул иде дип хәтта өстәп куясым килми. Әйе, иде дип өстәмик, үткән заманда сөйләшмик. Әлдермешкә кайтам әле, сагынам сине Питрәч, үпкәләсәң әйдә үпкәлә, кышкышия һәм башкалар. Бүген танылган җырчылар, Хания апаның дуслары, коллегалары, аның репертуарыннан бүтән җырларын башкарыр. Бу җырлар һәр кайсыбызга бик яхшы таныш. Хәзер без Хания Фәрхи репертуарыннан басмаларда чакта кулыңны бир дип исемләнгән җырны тыңлап китәрбез. Башкаручысы Лилия Хайруллина. Sуда başın eğlenir
Бик зур рәхмәт. Хәния апа, мәңге күңелләребездә калыр. Рәхмәт бик зур. Лилия Хайруллина. Рәхмәт. Бүген инде искә алу концерты бер юлы 3 шәһәрдә бара дип әйтте һәм Ярчаллыда бүген җырчылар арасыннан иҗат коллегалары Нәфхат Нигъматуллин, Фирдус Тимаев, Илназ Бах, Вадим Захаров, Данив Шәрәфетдинов, Риздә Шәрәфиева һәм башкалар чыгыш ясаячак. Уфада бүген тамашачы Әнвәр Нургалиев, Айдар Галимов, Идрис Газиев, Фәридә һәм Роберт Тимербаевлар, Гүзәл Ахмәтова һәм Ришат Тухватуллиннарны күрә алачак. Һәм шулай ук Уфада Хания Фәрхинең олы кызы Алия да бүген әнисе репертуарыннан җыр башкарачак. Без бүген телемост ясап Уфа һәм Ярчаллы белән элемтәгә кереп карарбыз һәм инде бераз соңрак сезгә аларда нинди концерт баруын да күрсәтеп китә алырбыз. Атлыйбыз икәү бергә, янымда тиңем бара, сагышларга кем дә түзә, бәхеткә түзеп кара. Алар Казан Сабан туенда очрашалар. Күзләре күзгә карый да шундук сөйләшә башлыйлар, уртак тел табалар. Габделхәй Монголияда эшләп кайткан, көчле рухлы, бер яктан карасаң кырыс, ләкин шул ук вакытта бик нечкә күңелле кеше булып чыга. Араларында мәхәббәт барлыкка килеп 94 елда алар өйләнешә, 95тә аларның Алсу исемле кызлары туа. Инде Габделхәй абый да бүтән булган моңарча төзелеш эшләрен ташлап, ханиясе белән бергә бәйрәм ансамбле торгызу өстендә эшли башлыйлар. Игътибар итсәгез, Хания Фәрхи һәрбер интервьюсында үзенең тормыш иптәше яраткан кешесе Габделхәйне искә ала иде. Габделхәй минем яклаучым да, саклаучым да. Ул бик йомшак күңелле кеше. Габделхәй ике кызыбызны бер тигез күрде. Ул авылны ярата. Һәрбер әйткән сүзендә, җөмләсендә ул иде. Менә нинди була ул мәхәббәт һәм бер-береңә карата булган хөрмәт хисе. Сезгә дә дуслар, яраткан парларыгыз белән бәхетле, озын гомер, матур тормыш кичерергә насыйп булсын. Яраткан кешеләрне югалтудан Ходай үзе сакласын. Ә безнең концертыбызны Илсия Бәдретдинова дәвам итә. Sina istelikə güller itken idin kul yavlı Var gügerşin şiği düşür sende Biz var bir-birge bulmadık Yazdıram dime, unutur dime, unuturmam dime, yüreğimden yazdıram dime. Gerşin uynay zəngər gükdə Işqan göbük minin kolumdan Ömütümün üzümün kökəməsini Ezlim haman kuşlar yolundan Unutur dime, unuturmam dime Yüreğimden yazdıram dime Unutur dime, unuturmam dime Yüreğimden
Arşın şiir düşürsem de biz barıdır birge bulmadık. Damlı gözlerimin basar ışın şiktim ele dağın pul yalvar. Unutulur bilmem, unuturmam bilmem, yüreğimden yazdıram bilmem. Unutur bilmem, unuturmam bilmem, yüreğimden yazdıram bilmem. Unutur bilmem, yüreğimden yazdıram bilmem. Unutur bilmem, yüreğimden yazdıram bilmem. Yüreğimden yazdıram bilmem. Yüreğimden yazdıram bilmem. Güzel rahmet. Ey usal yangırsın kildenlik, ben seni kötmegen idim bil. Kildinsin aşıra aşıra, niyeti düzelttik yakşıra. Şılansın elim bilsinler, utunda yaşın küsündür. Dikminden gülerge yukşara, sığardım ey yangır işara. Şılansın elim bilsinler, utunda yaşın küsündür. Dikminden gülerge yukşara, sığardım ey yangır işara. Zayağa tamşını düşürme, benim düş olandım yaşıma. Atmasın ut yaşın kırklardan, utlarda yanan mümkünden ben. Şalansın ali bu bilsindir, utunda yaşının küsünür. Dikminden gülerge yukşaran, sığardım her yandır işaram. Kişiktin şu yangır, kişiktin şakma terezem ışığın. Başmağın vardır bütünde, hatta yürekine berkinde. Şılansın elim bilsindir, utunda yaşının küsünür.
şara Dökülmem gülerden şara Sanardım yandım şara Sanardım yandım Özü rahmet sizga. İlsiye Bedreddinova. İskender, sen hatırlıyorsunmu? Bundan nәкъ 8 yıl элек biz senin bilen Хания ханымның 50 яшьлек юбилейын үткәргән идек. Һәм әлеге юбилейда менә бүген концертта җырлаган күп кенә җырчылар да бар иде. Мин әле аны гына да түгел, Хания ханымның үзенең 45 яшьлеген сабан туй ясап үткәргәнен дә хәтерлим. Анда булган барлык кунаклар, дуслары тамынга сыя алмагач, ул аларның барысын да Башкортстанга, авылдашларына да бәйрәм ясап сабан туй үткәрергә дәште. 55 яшы тулу уңайыннан ул үткәннәрдән киләчәккә сезнең белән барам дип исемләнгән концерт программасын әзерләп, Казанда, Мәскәүдә шыгрым тулы заллар тутырып концерт куйды. Аннары соң әлеге концерт программасы белән Урал, Сибир якларына гастрольләргә чыгып киткән иде. Менә 60 яшьлек юбилейын ул кызганычка каршы үткәрә алмый. 57 яшендә ул бу якты дөньяны ташлап, саубуллашып китеп барды.
Gittik birgele. Büyüklerin ümidler, aman yanarım. Sizni gurgeçte, sizni gurgeçte, sizni gurgeçte, sizni gurgeçte. Шулпан Юсупова. Хания Фархиның коллегалары, искиткеч җырчылар, барысында тавышлары көчле, төрле, ләкин Хания Фархи кебек аның җырларын башкаручы бүтән булмаячак әлбәттә. Ул кабатланмас иде һәм ул һәрбер җырын күңел аша үткәреп, үзе аша үткәреп, халыкка җиткерә барды. Җырны гына түгел, ул бөтен нәрсәне дә йөрәге аша үткәрде шул. Һәм без сәхнәдән күреп ияләнгән гел елмаеп торучы Ханияның да сез белмәгән яклары да бар иде. Җырчы яшәү дәверендә бик күп операциялар кичергән кеше. 99 елда аягына операция булды, ләкин ул тизрәк сәхнәгә ашкынды. Тамашачысы янына ашыкты, чыкты һәм кабаттан би җырларга кереште. 2005 елда ире Габделхәй белән юл һәлакәтенә эләктеләр, ләкин ул кабаттан сәхнәгә чыкты һәм җырлады. 2012 елда башына операция ясарга туры килде. Инсульт кичерде. Инсульттан соң табиблар аңа ятып калыр, паралич сугыр һәм инде бары тик ятып кына яши алыр дигән фаразларын җиткерде. Ләкин ул бу упкыннан да чыга алды. 2010 елда ул сәхнәдән бөтенләйгә китү турында уйлана башлады. Хатын-кызлар өчен психологик үзәк һәм матурлык салоны ачырга хыялланды. Ләкин сәхнәдән китә алмады. Сәхнә мине җибәрми диде ул һәм тамашачысы өчен эшләвен, җырлавын дәвам итте. Сәхнәбез түрендә Татарстанның халык артисты Илсаф. Каршы алыгыз, дуслар. Егетләрнең нәксинең кебекләрен, асалы сагышларны, базгармун телләренә, зарлалар дөнья тулы гармунчы берәү генә, асалы сагышларны, базгармун телләренә, зарлалар дөнья тулы гармунчы берәү генә. Җырлап җибәрсен җырчы түгелләрдә, Өрет кызларның күңелен гармоныма аңлатырып, Уеннарына керсеннәр моңнар назында өреп, Өрет кызларның күңелен гармоныма аңлатырып, Уеннарына керсеннәр моңнар назында өреп. Хөрмәтле дуслар, алкышларыбыз Хания Фархига. Кызларның күрекләрен, масалекләренә, дөнья кылары күрмәсен кызларның күзләренә, басларның телләренә, имгыла җирләренә, күзеңә карап килмерсен сер бирми йөргәнедә, кызларның телләренә, имгыла җирләренә, күзеңә карап килмерсен сер бирми йөргәнедә. Гармон телләренә, имгылы җирләренә, күзеңә карап
Hali sağışlarına bas garmon dillerine Mınzarlar dünya tuğla garmon şebrevgine Garmon şebrevgine Ömrüm buya gittim bu seyüne Yazmışımdan sırap dilmeri Sarı kızda sabargına gittim Yazlar jitse gittim ileri Sında yalakan Sında seyüler bu Abatlanmaz sikri irdeler Sında taşıkan Sında aşkın ular Caner mesidi bu kader Sında bakaş Sında bilirme Caner mesidi bu kader Yıllarına güller koyup gitti Jidesin deyip biten ömerge Ay nurundan tuğap yakmadı gitti Bakın bağalmamını dererge Sında yalakan Sında seyüler bu Abatlanmaz sikri irdeler Sında taşıkan Sında aşkın udar Caner mesidi bu kader Çiçeklerden dişi gürrep gitti Giderlerge birge gamerge Gidem demeydime gitme gitme Andı yara salma haberge Sında yalakan Sında seyüler bu Abatlanmaz sikri irdeler Sında taşıkan Sında aşkın uğrar Caner
Tanımaz sikiri yerden Sanga malatır Sanga dilime Canerni mesidi uğlar Sanga taşıkan Sanga aşkın uğlar Canerni mesidi uğlar Ömrüm uyak ettim bu seyüne Хания Фәрхинең коллегасы, дусты, Татарстанның халык артисты Ильсаф. Һәм Хания Фәрхи Биктахирова безнең белән. Беренче концертлары афишасында ул Хания Халидуллина, соңра ул әтисе Фәрхил Ислам исемен кыскартып үзенә Фәрхи псевдонимын ала. Татар эстрадасында ул псевдоним астында чыгыш ясый башлаган җырчыларның иң беренчесе булып таныла. Гомумән дуслар, Хания апаның тормышына карасак, ул бик күп җирдә беренче булып тора. Әйтик, яңа форматта альбом чыгару, яңа темаларга җыр башкару, моңарча татар җырчылары аяк басмаган җирләргә барып концертлар оештыру. Һәм тагын бер кызыклы факт: татар эстрадасында хатын-кыз башкаручылар арасыннан татар җыры премиясенә 17 тапкыр рәттән ия булган бердән-бер хатын-кыз башкаручы иде ул. Бердән-бер. Һәм хәтерләсәгез, Хания Фәрхи әлеге факт белән бик горурланды. Игътибар экранга. Хания Фәрхи. Хания Фәрхи Биктахирова. Улы белән менә бәллә дип тора. Хәерле кич, хөрмәтле газиз тамашачыларыбыз. Улым шикелле радик, бик нык яратам, якташым. Шуңа күрә бүгенге көнне бөтен яшьләрне, теге урысча әйткәндә, фанатия таңадан, мин дә почти что фанаткасы. Аның турында түгел бит. Юк, үзегез бит әле шиметәсез. Үзебез шулай итәбез. Бәйрәм белән кадерле дуслар, бәйрәм булсын, дәвамлы булсын һәм елда безне чакырып торсыннар. Бик зур рәхмәт. Менә шул горур рәвештә ул татар җыры премиясендә күтәрде. ТМТВ премиясенә дә ия булды Хания Фәрхи Биктахирова. Хәзер дуслар, сәхнәбез түренә шулай ук алтын барс сынына ия булган җырчыларыбызны дәшәрбез. Алсу һәм Азат Фазлыевларны каршы алыгыз.
bizge nasip Baxtli göresi var Ağlayız iken birge Yanımda dinin bana Sağışlarla günde düze Baxtga düzüp bana Ağlayız iken birge Yanımda dinin bana Sağışlarla günde düze Baxtga düzüp bana Asılıyız iken birge Yanımda dinin bana Sağışlarla günde düze Baxtga düzüp bana Asılıyız iken birge Yanımda dinin bana Sağışlarla günde düze Baxtga düzüp bana Sağışlarla günde düze Baxtga düzüp bana Baxtga düzüp bana Baxtga düzüp bana Baxtga düzüp bana Hayırlı işler başarılar. Ey güzel bir kere. Tabiat bir herkenide Şılı ayazdı yıllar Günlük yaşı eğerde Sürüm bir gel bakısa Yaşargere yaşarge Verirler birbirine Kadir kirek Verirge Talimidine Talimidine Yaşargere yaşarge Verirler birbirine Kırılıp kirek yaşarge Keşfim pırgıylarına Sağlamın eylarına Yanma sandım başta sayıray Gönüllü yuvatırlar Talimidini yaşargere yaşarge Verirler birbirine Kadir kirek Verirge Talimidini yaşargere yaşarge Verirler birbirine Kırık kirek yaşarge Bismillah nasıl seleme Şu sıvaylı dünyada Yeni utrinde Keşterlerde jandarda Talimidini yaşargede yaşarge Dönerler birbirine Kadir kirek Belerge Talimidini yaşargede yaşarge Dönerler birbirine Kırılıp kirek yaşarge Haydi bir kadar çalıyoruz. Yaşargede yaşarge Dönerler birbirine Kadir kirek Belerge Talimidini yaşargede yaşarge Dönerler birbirine Kırılıp kirek yaşarge Dönerler birbirine
Kadir kirek bererge Birge kirek yaşarge Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Хөрмәтле тамашачылар, күреп торасыз, Хания Фәрхинең истәлегенә багышланган хәйрия концертында бик күп иҗатташ коллегалар, җырчылар чыгыш ясый. Һәм менә хәзер сәхнәгә 7нче сан астында чираттагы җырчыбыз чыгачак. Biz ассызыклап 7нче дип юкка гына әйтмибез. Хания Фәрхинең яраткан саны 7 булган икән. Һәм менә 7 саны мөселманнарда зур мәгънәгә ия. Бәлки шуңадыр да бу сан якын миңа дигән ул биргән интервьюларының берсендә. Һәм 7 саны ул аңа якын гына булып калмады. Ул аны гомере буена узата килде. Білесің, әгер дә уйлап қарасақ, менә хәзер біз сезгә әйтеп китсәк, бу ниндидер зур мугҗизага тең. Хания Фәрхинең кәрәзе телефонындагы барлык саннарны кушкач, 57 саны килеп чыга иде. Ул 17 тапкыр Татар җыры премиясенә ия булды. 2017 елның 27 июлендә, июль, шулай ук 7 ай, Казандагы соңгы концертыннан соң 57 көн үткәч, 57 яшендә ул якты дөньядан китеп барды. 2018 елның 27 июлендә каберенә таш куелачак. Казанда 57 санлы йортта яшәде. Искә алу концертында 2017 елда Казанда, Яршаллыда, Уфада барлыгы 57 сәнгать әһле чыгыш ясады. Нәрсә диярсез, дуслар? Һәм менә бу фактлар, күп кенә башка истәлекләр тупланган китап дөнья күрде. Онытылыр димә дип исемләнгән әлеге китап, дуслар, бүген һәрберегезнең кулыгызда бардыр, шулай бит, чөнки концертка килгән һәрбер тамашачыга әлеге китап бүләк буларак таратылды. Шуңа күрә барлык истәлекләрне Алла бирсә, кайткач укырсыз, бүлешерсез башкалар белән әлеге китап бик күп фактлар туплаган яраткан җырчыбыз турында. Инде сәхнәгә чираттагы җырчыны дәшик, Искәндәр. Татарстанның халык артисты Рамил Миндияр, рәхим итегез, каршы алыгыз. Yerine kazal şoma Müslümanın ağzına Cevapsız kalantımı Uçumdan yerge koyular Yerine kazal şoma Müslümanın ağzına Cevapsız kalantımı Uçumdan yerge koyular Yegirme kızıl şomar Aradağı uttın aşağı Minim yokka bağırdı Rus gibi canına küydüre Yegirme kızıl şomar Min sıralanın ağzına Cevapsız kalantımı Uşumdan yerge koyular Yerine kızıl şomar Min sıralanın ağzına Cevapsız kalantımı Uşumdan yerge koyular
kızıl şumar. Müldürek küzülerge baka, sunbulsa da ol yolu. Yuvalgan yıllarımızdan 20 kızıl şumar. Min sıralamın ağzına cevapsız kalan tınır uşundan jirge kıyılar. 20 kızıl şumar. Min sıralamın ağzına cevapsız kalan tınır uşundan jirge kıyılar. 20 kızıl şumar uşundan jirge kıyılar. 20 kızıl şumar uşundan jirge kıyılar. 20 kızıl şumar. Рахмат. Мин Хания якташым белән 2 ел бергә эшләү бәхетенә ирешеп калдым. Шул вакытта мин аңладым. Күпме яшәп, халык артистлары, халык җырчылары нинди булырга тиеш икәнлеген. Мин аны күпме бу җирдә яшәячәкмен, онытмаячакмын. Җырларым дуга булып барсын. Амин. Авыр уйдан арып туктап калды. Тау үренә менеп бастым да, яуланмаган үрләр баш очымда. Яуланганы аяк астында. Түбәләрнең төрлеләре булды. Көмеш дигәннәрем кар булды. Алтын дигәннәрем чүп-чар булды. Шатлык дигәннәрем зар булды. Йыгыла-йыгыла, яра ала-ала, үрләр яулап гомер ителде. Аяк асты таулар тезелеп калган, мәгънәсез бер түмгәк шикелле. Җиңү микән, җиңелүләремме, аяк астындагы бу үрләр? Бәхет микән, бәхетсезлек микән, үрләр яулап үткән гомерләр?
Yaşlık utanıyor, yaşlık utmuyor. Biz öteriz yaşlık yılları. Yaşlık derdin soğutmayı hali, söndürmeyik yürek buzları. Ötken indi alma para, öter yolunu mağdur değil. Ömürlerini ölmez şeridayı, ülkenmezle gidip gidayı. Ötken indi alma para, öter yolunu mağdur değil. Ömürlerini ölmez şeridayı, ülkenmezle gidip gidayı. Ömürlerini ölmez şeridayı, ülkenmezle gidip yaşayı. Ülkenmezle gidip Бик зур рахмат. Хәни апаның туган ягында, Башкортстанда, Тәтешле районында иҗат ителгән Әнгам Атнабаев сүзләренә Васим Хабистамов иҗат иткән җыр «Җиз Бурау» моңнары. Hurra barıları kümme kışın uzun yolları, şın şın itte jil kuzağıtta jiz kambırau bunları. Jiz kambırau gümüş bunlar kıyılada senin hatta, senin hatta uylarım yaşlıkta alıp kayda. Jiz kambırau gümüş bunlar kıyılada senin hatta, senin hatta uylarım yaşlıkta alıp kayda. Uylatma senin hatta, şımşım itte jil kuzağıtta jiz kambırau bunları. Bayağı alıp vara diken kışın uzun yolları, jiz kambırau bunlarında bitkendim tavuşları. Işınaşılar, avuşular, ayrılı savaşları. Jiz kambırau bunlarında bitkendim tavuşları. Işınaşılar, avuşular, ayrılı savaşları. Bitkendim tavuşları.
Татарстанның от қазанған болса да барбір халық артисті Филус Қахиров. Һәм шулай ук көчле алкышларны менә бу егетләргә дә тапшырсак иде. Хания Фәрхинең һәр чыгышында, һәр концертында аның белән бергә булучы, аның аерылгысыз бер өлеше Бәйрәм ансамбле. Һәм дуслар, Хания апабыз турында хатирәләр, аның үлмәс җырлары сез икенче бүлектә ишетерсез. Тормыш юласы кәлтәле, шыма юллар бик сирәк. Катлаулы шушы юллардан тайпылмый бару кирәк. Ол чәчәк акталаныла, ак чәчәк актабалан. Язмышлар ул бик катлаулы, яшәргә кирәк балам. Ол чәчәк акталаныла, ак чәчәк актабалан. Язмышлар ул бик катлаулы, яшәргә кирәк балам. Язмыш безне һәр чаксыный, камчылап хәтта кыйный. Түзә алсаң барысына, бик кыйммәт хакын түли. Ол чәчәк акталаныла, ак чәчәк актабалан. Язмышлар ул бик катлаулы, яшәргә кирәк балам. Сабыр төбе сары алтын дип юкка саналмаган, зиннәтле вә
Abdurrahman Absalamovның Ак шәшәкләр әсәре буенча куелган фильмында Татарстанның халык артисты Хания Фәрхи Сахиб Җамал Җиңги ролен уйнады. Ул бит җырчы гына түгел иде, ул горур рәвештә җырчы, актриса исемен йөртте. 80нче елларда Хания ханым уйнаган спектакльләр халыкта зур кызыксыну уятып, аншлаг белә барды. Һәр спектакльдән соң, һәр концерттан соң күпме мактау сүзләре ирешелгән, күпме шәшәкләр бирелгән аңа. Хания ханымның иң яраткан чәчәкләре беренче язгы саф чәчәкләр Умырзая иде. Инде җырчыбызның гомере дә нәкъ Умырзая чәчәгенекедәй кыска булды. Умырзая бик тиз үсеп чыга, бик аз гына яши турайып. Хания апаның җырлары узын гомерле, аларны оныту мөмкин түгел. Аларны барыбыз да без беләбез яттан. Ялган аппакалар килеп кунса битем очларына, күзләремдә ай һәм йолдыз нуры, бөтереләм кисләр кочагында. Әмма күрмим ялган карларны да, җитәкләшеп барган карларны да. Кыш көнемдә пешкән җилән иде. Әмма күрмим ялган карларны да, җитәкләшеп барган карларны да. Син бит миңа үзең сөйәм идең. Кыш көнемдә пешкән җилән иде. Сине ышыклар, мондый назлы татлы сүзләрне мин бит тәүге тапкыр
Гөлнара Габидуллина. Бик зур рәхмәт. Хания Фәрхинең иң танылган җырларының берсен башкарды. Хания Фәрхинең тормыш девизы сынаулардан сабак алып, алга бару иде. Бер нәрсәгә карамастан ул чыннан да гел алга да алга омтылды. 14 яшендә әтисез ятим калып, Хания 17 яшендә алга Мәскәүгә чыгып китә. Аннары тагын алга политехник институтка, музыкаль күллияткә, театрга, аннары алга кияүгә чыгу, бала табу, инде аерылу, эштән кыскартылу, аннан бәйрәм ансамбленә килеп кушылып җырлау. Моны дуслар санау гына җиңел. Бу тормышның этапларын үтү җиңел түгелдер. Тик Хания Фәрхи тормышымда бер нәрсәне дә үзгәртмәс идем дип әйтә килде. Ул бер кашан да картаюдан курыкмады, бер кашан да яшен яшермәде үзенең. Агабиләр, акбабайлар бар бит. Минем дә алар яшенә җитәсем килә. Минем дә шулай матур итеп картаясым килә дип әйтә иде ул. Хания Фәрхинең гаиләсендә булган ак әби. Һәм ул бар. Ул 6 баланы аякка бастырып, 4-сен инде җир куенына озаткан. Ана җырчының әнисе, Башкортстанда яшәп ятучы 87 яшьлек Фәния апа. Фәния апага Ходай саулыгын бирсен. Узын гомер теләге аңа, үзенең төпле киңәшләре белән, үзенең исәнлеге белән ул әле оныкларына, оныкчыкларына бик кирәк. Амин. Ә без концертыбызны дәвам итик. Сәхнәбез түрендә Мәскәү егете Айрат Сафин.
Айрат Сафин, Радик Яруллин. Зур рахмет. Хаман еске алабыз, хаман еске алам нешік миңа Ханияпа улым деп дәшәйді. Рахмет сізге, Ханияпа. Сіз бізге ерекәрімізді. Радик, кетмейші тұр, бір мәғлімет кіне етіп өтек. 1986 елда Мәскеуде филармония қоршында міне шушы бірінші бейрам ансамблі ұйыша. Хәм Радикның әтисі Валид Яруллин әлгі бейрам ансамблінде Хания апаның бірінші баянисті. Менә шундай бәйлелек монда юққа гына улала улым дип дәшмәгән. Рәхмәт, егетләр. Рахмет сізге. Рахмет достар. Һәм менә шул бәйрәм ансамблен оешкач, аңарга яшь Хания шушы ансамбльгә килеп кушыла да гастрольгә чыгып китә. Инде менә нәкъ шул вакытта алар бер гаиләгә әйләнә. Һәм әлеге гаиләсе һәр вакытны аның белән булды. Хәзер инде алар гастрольләрдә йөрүдән туктады, ләкин бүген алар сезнең өчен уйный. Бүген алар кабаттан әлеге гастрольләрдәге концертта яңгыраган җырларны искә төшерә. Гитарада Марсель Шәмсетдинов. Бу йөзне сез таныйсыздыр дип уйлыйм. Баянда Илнур Саттаров. Саксофон Максим Морозов. Клавишларда Хания Фәрхи белән бик күп дуэтлар башкарган егет Фәннур Нәҗипов. Фәннур, без бүген дөресен әйтергә тиеш. Без Фәннур дөресен әйткәндә бүген концертта хәтта җырларга теләмәде, миңа авыр диде. Ләкин Фәннур, синсез булмый, син аның белән бик күп дуэтлар башкардың. Син бүген җырларга тиешсең дигәннән соң, ул җырларга булды. Шонкырай гаеп итмәгез. Кайбер җире онытылып китсә, яисә тавышы өзелсә, чөнки ул бик дулкынлана. Инде 1 ел җырлаганы юк менә хәзер. Фәннур Нәҗипов, дуслар, сезнең каршыгызда бәйрәм ансамбленә. Bulutlarga menip gider idim, bulut üslerinde sin bulsan, yağmur bulup jirge yağar idim, yağmur damcısına sığınsan, yağmur bulup jirge yağar idim, yağmur damcısına sığınsan. Tüncituge aylanılar idin, uyum bilen aylanın alsan, jidebleşip
banda yürür idik düşlerinde mini bir alsan jitekleşip anda yürür idik düşlerinde mini bir alsan Yaş bulut nurun şeşer idi Bu yaş nurlarında kıyımsa İrgelenir idim şeşlerinde Bu nurlarını mindip kıyalsa İrgelenir idim şeşlerinde Umurlarını mindip kıyalsan Umurlarını mindip kıyalsan Umurlarını mindip kıyalsan Rahmet. Хания апаның архивында көпкене жырланылмаған, жетішмеген жырлары көп қалған, һәм шуларның бірсін сізге яңғыраттым. Рахмет. Фәннур Нәжипов. Рахмет Фәннур, рахмет Бәйрәм. Дуслар, biz хәзер сәхнәбез түренә Хания Фәрхига тышкы кыяфәте белән дә, тавышы белән дә бик нык охшаган кешене чакырырга телибез. Каршы алыгыз. Аның бер туган сеңлесе Фирүзә ханым. Ул бик каушау сәхнәдә беренче тапкыр чыга һәм җырлый сезнең каршыгызда. Фирүзә Ибатуллина. Үзе генә түгел, кызы Галия белән. Көчләре алкышлы дуслар, чынлап бик каушы, бик. Share,
Firuze İbatulina. Firuze İbatulina. Hayırlı kеш, қадірлі тамашашылар. Хәни апам, құяшым болса, ғазиз тамашашым дияр еді. Бәйрәм дiyергәдер инде моны, чөнки матур итеп килгәнсез, субханалла. Бұл кичәдән шәхсән үзем читтә калырга теләмәдем, ашкынып килдем. Кызымны алып килдем. Башкортстаннан кайнар сәламнәр һәм газиз әниебезнең сезгә дугаларын алып килдем. Хәни апам безнең гаиләнең кояшы булса, ул сезнең сәхнә кояшы иде. Мең рәхмәтләр җиткерәсем килә. Әни исеменнән дә, үзебезнең гаилә исеменнән. Исән сау булыгыз, бәхетле булыгыз, сәламәт булыгыз. Сезнең шиксез яратуыгыз аңа дуга булып бара. Менә 18 майда без дә үзебезнең тәтешлебездә фестиваль үткәрдек. Бик күп җирләрдән килделәр. Сез инде интернет селтәреннән карагансыздыр. Шуңа бүгенге матур бәйрәмне алып барган албарчыларыбызга, артистларга кайнар йөрәгемнән сәламны җиткерәсем килә. Рәхмәт сезгә. Сау сәламәт булыгыз, озын гомерле булыгыз. Рәхмәт чәчәкләрегезгә. Моның кадәр күп чәчәк алганым юк иде. Хәни апаның чәчәкләре миңа китте. Мең рәхмәт. Һәм шушы сәхнәдән үземнең гаиләмә рәхмәт әйтәсем килә. Илшатым, алтыным рәхмәт сиңа. Ай-ай-ай, Хәни апаның эше бик авыр булган икән ди. Шуңа алтыным сиңа рәхмәт. Һәм сүзне кызыма Галиямә бирәм. Галиямны бик ярата иде. Үз артына йетмәкче иде. Рәхмәт, мин сезне бик яратам. Талантларының язмышлары авыр. Чөнки алар гайре табигый. Дөнья балалары арасында я Джонасман, я Уги. Туры булсаң, нигә кәкре диләр? Кәкре булсаң, нигә төс түгел? Нигә инде мөгез чыгарасың? Нигә инде безнең кебек без түгел? Талантларының күңелләрен ишкә сындырып та була кимереп, сыйдырып та була бүгенгенең калыбына туры китереп. Ахыр чиктә үтереп тә була. Тик терелтеп булмый кабаттан. Талантларга зинһар кагылмагыз. Үзләренчә булсын талантлар. Рәхмәт. Иң якын туганнарының берсе. Фирүзә ханым белән Галия, рәхим итегез. Фирүзә ханым, Галия, чыгыз әле кабаттан сәхнәгә.
Sizge isenlik, sağlık, бәхет, шатлык тілеп қалабыз. Яраткан җырчыбыз тормышыннан тагын бер кызыклы факт. Хания Фәрхи кайтам әле дигән сүзләре белән бик күп җырлар башкарган. Тик менә китәм инде дигән сүзләр кергән бер генә җыры да булмаган аның. Һәм Хания апа Разил Валиевтән шундый шигырь язуын сорагач, ул сиңа ни кирәк дигән сорауга берәр кайчан җырлармын әле дигән. Һәм кызганычка каршы ул җырны ул җырлап өлгермәгән. Үзе җырындагыча үзгәләнеп, үксеп еласаң да язмышларны булмый үзгәртеп. Концертыбызны Хания Фәрхинең җырлары белән дәвам итәбез. Хәзер сәхнәгә чыгачак җырчыга Хания ханым бик олылап хөрмәт белән караган, репертуарын яраткан һәм аларның бер җырлары уртак, хәтта Сагыну җыры аның репертуарында да, Хания Фәрхи репертуарында да бар. Татарстанның халык артисты Зөһрә Шәрифуллина, каршы алыгыз дуслар.
Зур рәхмәт, зур рәхмәт. Кадерле туганнар, аяз көнне яшен суккандай булды. Бу хәбәрне ишеткәчтән мин инде аны интервьюларда да әйткән идем. Без инде Әлфия апаның кыргына җыелган идек бит. Инде аминнар тотып чыгып барганда мәчеттән менә шушы хәбәрне ишеттек бит. Әлбәттә инде ышанмадык. Әле хәзер дә ышанмыйбыз. Ышанмыйм. Яшьлегем таңында алдым мин бер хәбәр. Синең гомерең үзелгән диләр. Ышанмыйм, ышанмыйм, ышанмыйм һич тә мин. Ышанмыйм һич тә мин. Яшәргә тиешсең. Яшәргә, яшәргә. Ышанмыйм, ышанмыйм, ышанмыйм һич тә мин. Ышанмыйм һич тә мин. Яшәргә тиешсең. Яшәргә, яшәргә. Инде соңгы тапкыр йөзеңә карайым. Инде соңгы тапкыр язым аткайым. Әнигә, әнигә, әнигә назлы яз, йөрәкне яралый. Күңелне әрнедә, йөрәкне яралый. Бәхетсезлектән гел миңа дигәнне. Бәхетсезлектән гел мине эзлиме. Югыйны, югыйны, югыйны ташлама. Ташлама син мине. Яратам мин сине. Яратам, яратам. Югыйны, югыйны, югыйны ташлама. Ташлама син мине. Яратам мин сине. Яратам, яратам. Яшьлегем таңында алдым мин бер хәбәр. Синең гомерең өзелгән диләр. Ышанмыйм, ышанмыйм, ышанмыйм һич тә мин. Ышанмыйм һич тә мин. Яшәргә тиешсең. Яшәргә, яшәргә. Югыйны, югыйны, югыйны ташлама. Ташлама син мине. Яратам мин сине. Яратам, яратам. Яратам мин сине. Яратам, яратам. Яратам, яратам. Татарстанның халық артисты Зөһрә Шәрифуллина. Рәхмәт сезгә. Зөһрә Шәрифуллина, рәхмәт сезгә дә.
Хания апабыз жырлы гына түгел, ул бик матур сөйли дә белә иде. Теләсә ул сөйләп көлдерә, теләсә елата ала иде. Хания Фәрхинең яраткан шагыйре Әнгам Атнабаевның менә шундый сүзләре бар. Сәнгать кешене я көлдерергә, я елатырга тиеш. Шул вакытта гына ул кешенең күңеленә барып җитәчәк. Хания Фәрхинең һәр җыры, һәр уе, һәр сүзе халык күңеленә барып җитә алды. Менә хәзер без сәхнәгә Хания Фәрхинең күп кенә популяр җырларын иҗат иткән композиторны дәшербез. Көчле алкышлар белән каршы алыгыз, сәхнәбез түрендә Зиннур Софиуллин. Hayırlı kış, Ozan. Hayırlı kış, Haniye. Рамашкалар, вашик рамашкалар, хәтерләтте яшьлек елларын. Мин аларның керфекләрен өзем, ул ярата диеп юрадым. Рамашкалар, рамашкалар, олдамасын, мине аңласын. Рамашкалар, рамашкалар, олдамасын, безне аңласын. Yollarına çıkıp bullarına yüreğimni saldım almadım. Mini yarattım, ul yaratmadı. Ramaşkalar mine aldadı. Ramaşkalar, ramaşkalar, oldamasın, mini anlasın. Ramaşkalar, ramaşkalar, oldamasın, bizini anlasın. Рамашкалар, вашик рамашкалар, yollarına yüzsene tezelik. Hem ağlarının soңғы kirpikleri yarata gitip düşsün üzülük. Рамашкалар, рамашкалар, oldamasın, mini anlasın. Рамашкалар, рамашкалар, oldamasın, bizini anlasın. Рамашкалар,
Беремен самылы. Хан Хания Фархи. Рахмат достарыбыз. Шынапта біз бик тату, бик кеңешләшеп, уртаклашып, Хания белән бик матур җырлар яздык. Ишетеп беләсез, ханым бер генә җыры да бит. Кунак кыз, кунак егет дигән җыры 3 ел подряд алтын бар салып барды. Үзе горурланып әйтерлек сүзләр. Рәхмәт аңа җырларымны шуал ипне яратып алып башкару өчен һәм инде һәр вакыт без аның белән бергә булдык, гөл матур җырлар иҗат иттек һәм инде шушы җырлар күңеле бездә, халык күңелендә халык җырлары булып калды. Алга табан тагын бер Хания Фархи репертуарыннан үзем язган җырымны тагын башкарып узасым килә. Кыш айлары әйләнеп кайтыйк, хөрмәтле тамашачылар. Кышкы бураннар. Yıllar olga şaba Vartıla şıgallar tügelme Menne dağını kış ayları kildi Dünya bakırga tümelde Ak buranlar şulay Yılda bizine uğrap gidelim Ümmet uşakları yandırır Doğan günler şavlap gürle bulsun Ak bəxtlər yine valdırır Ak buranlar şulay Yılda bizine uğrap gideler Dağın bir yıl uğurlap gideler Her yana gün şadlık alıp giyilsin Uanışlar taşıp tügelesin Devgendin sarı sağışları Bak buranlar bellenip ümelesin Bak buranlar şulay Yılda bizini uğrap gideler Mende ütmez gibi ki bu yaşlıkten Dağın bir yıl uğrap gideler Buranlar şulay Yılda bizine uğrap gideler Mende ütmez gibi ki bu yaşlıkten Dağın bir yıl uğrap gideler Mende ütmez gibi ki bu yaşlıkten Dağın bir yıl uğrap gideler bir yıl uğrlap gideler
Зиннур Сафиуллин. Рахмат, Зиннур. Рахмат, достар. Рахмат, бик зор. Хәния Фәрхи һәрбер интервьюсында мин бәхетле хатын, мин бәхетле җырчы дип әйтә килде. Ул һәрвакытны ачык иде, бер кеше турында бер кайчан да начар сүз сөйләмәде. Хәтта менә кайбер артистлар аның янында кемдер сөйли башласалар, кирәкме ул сиңа дип аларны туктата иде. Аның үзе турында күпме гайбәт сүзләр сөйләделәр, язып та карадылар. Бәлкем Хания апа эштән борчылгандыр да, ләкин ул тыштан һәрвакыт нишлисең бит? Адәм баласы шулай яратылгандыр, мин аларны гаепләмим. Әлфия апа Авзалова әйтмешли, шәйнәп карадылар, йота алмадылар әле, дия торган булган. Хәния Фәрхигә бернинди пычрак сүзләр дә ябышмый. Инде тагын берничә кызыклы фактны әйтеп китик. Хәния Фәрхинең яраткан төсе Фирүзә иде. Яраткан ризыгы балык. Барлык җырлары арасыннан ул Булат Юнусов киенә һәм сүзләренә иҗат ителгән үпкәләсәң әйдә үпкәлә җырын ярата иде. Сәхнәдә Татарстан Республикасының атказанган артисты Раяз Фасыйхов әлеге җырны башкарып. Хәерле кич. Yazılar, sinsiz atkan tonlar, Künnellerge girer kızmalar. Konatılgan indi, tevgi süygen yarlar, Dünya meşakkatı yıkılar. Üpkelesen ayrı üpkeler, Tik koydular bilen tülenler. Sanılakına gilgen aziz yar, Kız yaşlarım ne yaşlarım
Yanına gelgen aziz yar Göz yaşlarım güne unutma Öpkele sayayda öpkele Rahmet, hayırlı kеш. Biz енді көп бір ажырласақ та ханияпа болып болмай. Шуңа күрә өзінің туған күнін алынан башқа бек ауыр. Келесі жырны мен бәйрәм жігітлері білән Фәннур, Марсель, Илнур һәм Максим белән бергә жырлыйсы килә. Син дөньяда яши дисәләр, кеше китә жыры кала. Ләкин біз аны bir вакытта онытмабыз. Һәм жырлары аша һәрвакыт исегезгә төшереп торырбыз. Онытмыйбыз ханияпа туган көнең белән. Әйдә бер оптимизм әзерлә. Yazlardan kınatırmı yazmış Düzlü ciller koyşak iseler Yaşlı güttüğünle ışanmamış Sin dünyada yaşaydıseler Sin dünyada sin dünyada sin dünyada yaşaydıseler Sin dünyada sin dünyada sin dünyada yaşaydıseler Gel nazlardan gınadırmıysıyım Soğuşlarda canlı izler Sanılardan dava şuşu bulur Sin dünyada yaşaydıseler Sin dünyada sin dünyada sin dünyada yaşaydıseler Sin dünyada sin dünyada sin dünyada yaşaydıseler Nazlı jilger Kurma güller gülle büseler Gönül nurum var dünyada jidder Sin dünyada yaşaydıseler Sin dünyada sin dünyada sin dünyada yaşaydıseler Sin dünyada sin dünyada sin dünyada yaşaydıseler Sin dünyada yaşaydıseler Sin dünyada sin dünyada sin dünyada yaşaydıseler Sin dünyada sin dünyada sin dünyada yaşaydıseler
Bayram ansambli. Rayaz Fasihov, Tataristonning ot qazangan artisti. Rahmat. 27 июль Татарстанның халык артисты Хания Фәрхи вафат булды дигән хәбәр яшен тизлеге белән таралды. Әлбәттә, моңа ышанасы килмәде. Моны күпләребез ниндидер мәгънәсез шаяру кебегрәк кабул итте башта. Тик кызганычка каршы бу мәгълүмат дөрес булып чыкты. Ирек иянәге кузгалып китү аркасында җырчыбыз кискен рәвештә арабыздан китеп барды. Хания Фәрхи белән саубуллашырга 3000-нән артык тамашачы җыелды. Парашют белән җырлый сикерергә, матурлык салонын ачырга, җыр театры бинасы төзергә, татарча мюзикл куерга, оныкларын тәрбияләп ак әбигә әйләнергә теләгән Хания Фәрхи менә шулай китте дә барды. 3 көнлек дөньяда яшибез. Иртәгә безнең белән ни буласын, якыннарны ни көтәсен беркем дә белми. Без концертыбызны дәвам итик һәм сәхнәгә тагын бер җырчыбызны дәшәбез. Хания апаны ярата иде һәм ул да Хания апага яратып, минем сәхнә әнием дип дәште. Сәхнәбез түрендә Радик Юлиакшин, Элвин Грей.
Зур рахмат, құрметті достар. Енді бір ел өтіп те кетті. Һәм де шәкенде бұл ел елік болғанда, сол қатлем көңілге әлі нешік болып кетті. Хатта мұна бик яқын кешіні жоғалттық. Һәм енді мен бик шатмын. Бүгінгі күнде Хәния апаны хөрмәт итеп килгәнегез өчен зур рәхмәт. Яратканыгыз өчен, моңы өчен, рәхмәт дуслар, бергә булганыгыз өчен. Хәния апайны туган көне белән котлыйбыз. Әйне Хәния апайның командасына зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле дуслар, гомер үтә дә китә. Bir gün de bilmey, irtegen nime bulganın, bir gün de bilmey, bir yıldan neme bulganın. Buna indi, kayber kişine alalar da gittiler. Hem indi, kilesi jirama şuraya, Hәния апайга bağışlap jırlap gittim kile, gümürler üte iken ol. Зур рәхмәт, дуслар. Мына шәкенте, где-то bir ел элек түн, где-то 2 ел элек Хәния белән бергә утырганда безнең шунда хәтта хыял бар иде бер-беребезнең бергә дуэт яздырга. Но кызларга каршы инде дуэт эшләп өлгермәдек. Ама инде киләсе җырга килгәндә, дуслар, ул җырны бүгенге концертта җырларга тиеш идем. Ул җырны хәтта Габделхак абый белән ярты ел элек утырып җырны сайлап алдык та, мин үземә яңа аранжировка эшләп, бүгенге концертка әзерләнеп, тик моны кичә генә шундый хәбәр килеп җитте. Бу җырны концертта үземә җырларга ярамай дип. Без инде аптырап тормадык һәм Хәния апайның ул җырны инде, дуслар, Хәния апай үзе җырлай. Һәм инде үзе эшләгән яңа аранжировка, уның җыры. Һәм инде, дуслар, ул җырны әйдә бергәләп кушылып Хәния апа белән җырлап алайык. Хәния апа һәм халык Әлдермеш. Руслан Кужелов, Зерошава.
9 may көне Хания Фәрхинең туган көне. Һәм без бүген барыбыз да монда җыелдык. Хөрмәтле артистлар, ярыймы экранны халыкка күрсәтсәк, безнең менә шундый кадрларыбыз бар. Экранга игътибар итик әле. Ярыймы музыканы алырга һәм без хәзер Хания апаның әйткән сүзләрен ишетә алыр идек. Рәхмәт бик зур. Ничектер шулай традиция кереп калды инде. Туган көнемне мин үземнең концертларым белән үткәреп җибәрәм. Сезнең белән. Сез минем иң зур, иң олы бүләгем гомер юлымда. Истә калачак бүгенге көнем минем. Мин уйлыйм, сезнең дә күңелләрегездә сакланыр. Һәрберегезгә исәнлек, саулык, байлык теләп башкарабыз бу җырыбызны. Истә калсын. Истәлеккә калсын.
tomoshachilarimiz, biz sizni ixlos ko'nglimizdan yaratamiz. Sog' bo'l Qozon! Qozon! Tatar Bashkurt estradasının yaktı quyoshi qabatlanmas mum iyasi Haniya Farhi Biktahirovani siz yaratgan tomoshachisi bo'lganda u bir qo'shanda unutilmayacak. Ул мәңге безнең күңелләрдә. Хания Фәрхи Биктахирова. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.